Сәлам, дуслар! Ниһаять, барлык бәйрәмнәр дә артта калды. Хәзер инде барыбыз да нормаль яшәү рәвешенә кайтып киләбез. Шулай бит, ә безнең аш бүлмәсендә бәйрәмнең туктаганы да юк. Чөнки һәр атна саен кунаклар килә, ә кунак килү ул, үзегез беләсез, зур бер бәйрәм кебек. Ә, бәйрәм табынын кырып куясың, э, ашарга пешерәсең. Ага, ашарга пешерәләр кунаклар үзләре. Үзләре пешерәләр, үзләре ашыйлар. Каршы алыгыз бүгенге кунагыбызны, яшь җырчы, Яңа йолдыз 3 проектының финалисты Игорь Дмитриев. Каршы алыгыз! Игорь Дмитриев, здравствуйте, как дела у вас? Сәлам, Булат. Ә, син татарча беләсеңмени? Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Ни хәлләрең бар, Игорь? Хәлләр Мин бит әле сине, Игорь, менә мондый вакытларыңнан хәтерлим. Әйе, елын да әйтәм, 2008 ел Яңа ел корпоративлары. Менә. Без шунда танышкан идек. Менә шунда мин инде Игорьны күреп алдым да, кара әле, әйтәм, ничава җырлый бит. Бу җегет диеп, инде үзем белән бәйрәмнәргә алып бара башладым. Ул вакытта син студент җегет. Татарча җырлыйм, русча җырлыйм. Русча җырлый, әйе. Э, акча кирәк бераз, акча күп алмый. Ашыйсы килә. Ай, шундый рәхәт заманалар, шуңа күрә инде мин сине хәзер булып чыга күпме, ничә ел беләм инде. Ой, 15 еллап, әйе, 15 еллап. Менә, менә аккан сулар, үткән гомер, чәчләрең дә агара башлаган. Ләкин бер нәрсәсе бар, әле һаман да өйләнмәгән. Квартира бар, машинасы бар, так что кызлар, яме, сезгә әйтәм, әйе, йоклап калмагыз. Я, Игорь, күреп торам, күчтәнәчләр белән килгәнсең. Ага. Күчтәнәчкә алып килдем. Тәмле чәй. Тәмле чәй, исеме дә язылган тәмле чәй, груша һәм гранат. Мунчадан соң эчергә. Һәм инде чәй астына, өстенәме дип әйтәләрме дөрес? Э, чәй янына. Чәй янына традиционный татарский күчтәнәч чәк-чәк. Чәк-чәк. Ай, менә бит. Яхшы укыйсың икән син. Игорь, болар өчен рәхмәт. Э, мунчадан соң түгел, бүген тапшырудан соң бергәләп утырып чәй эчәргә язсын, яме? Алла бирсә. Э, болар өчен рәхмәт. Әйдә, мин сиңа инде тапшыруыбызның шартын да аңлатыйм. Ага. Э, димәк, хәзер синең алдында пәйда булачак монда ике төрле э, ризык пешерер өчен продуктлар, ягъни яшелчәләр, итләр, анда он, йомырка, май. Син башта берсен сайлап аласың, Булат, мин шуны пешерәм дип. Аннан соң кемгә дә булса шалтыратасың, якын кешеңә, әниеңме, туганыңмы, апаң, анда белмим, энекәш, э, директор, продюсер, кемгәдер шалтыратасың да киңәш сорыйсың. Аннан соң үзең пешерә башлыйсың шул ризыкны. Тапшыру ахырында син пешереп чыгарасың нәрсәдер, барыбер килеп чыгар бит инде ул. Берәр ризык. Нәрсәдер, бит. Әйе, син бер үзең э, өйләнмәгән дигәч, димәк, син өйләнмәгән җегет буларак, син пешерә беләсең. Беләм, әйе. Әйе, ашыйсың килсә, әллә нәрсәләр өйрәнерсең ди. Э, карыйбыз телефоннан. Дөрес әйбер килеп чыкканмы, юкмы? Әгәр дә дөрес әйбер килеп чыккан булса, тапшырубызның генераль партнеры булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан менә бу э, кыймак белен пешерә торган таба синеке булачак. Юк икән, табаны сатып аласың була. Бу әйбәт. Кибетеннән. 8 мартка әйбәт бүләк. Әйе, кемгә? Әнигә. Менә әнигә, әйе. Әни исеме ничек? Ләлә. Ләлә, Ләлә апа. Менә Игорь хәзер шуның өчен көрәшәчәк, яме? Соңлап булса да бүләген алып кайтып бирер, дип ышанабыз. Әзерме син? Мин әзер. Син пешерә беләсеңме гомумән? Пешерә беләм, күкәй кыздыра беләм. Пилмән. Макарон по-флотски. Ага. Борщ. Борщ! О, болай булгач булган инде, алайса. Пешерәбез. Игорь, менә. Менә моннан әгәр дә э, сызык сызсак, менә монда, менә монда Казан, менә монда Питрәч, күрәсеңме? Әйе. Казан Питрәч арасы. Э, Питрәч егете кемнәр белми? Питрәч чөнки монда тавык. Питрәч, ни өчен Питрәч? Чөнки монда тавык. Һәм күкәй. Һәм күкәй. Пиштришенька, әйдә. Так, әнигә, әнигә шалтыратмыйча булмастыр монда. Әни! Шалтырат, э, Ләлә апа. Күптән минем дә сөйләшкән юк. Мин күргән дә юк инде күптән. Ни хәлләре бар? Трубкасын гына алса ярый инде. Әнием, кара, мин дә шул язган, кара, минеке дә нәкъ шундый ук. Әнием дигән һәм йөрәк куелган. Кара әле, егет, якын катырак ачам тавышын. Микрофонга якынрак куябыз. Ачтыңмы? Максималкамы? Давай сөйләшәбез хәзер. Алло. Алло, мам, сәлам. Әй, Мин, сәлам. мин тәмле көрәш тапшыруында. Ләлә апа, исәнмесез? Монда Булат Бәйрәмов та басып тора әле янәшәсендә аның. Ага, исәнмесез, исәнмесез, хәерле көннәр. Бик Сезгә шат дә сезне хәерле ишетүемә. көннәр, миндә, миндә. Булат үзен кагыйдәне Телефонга аңлатасың. әнием дип язган, ну, нишләптер мама дип эндәште инде, ярар. Ага. Язмыш бик әйбәт инде шулай дип. Әйе, мин хә, ул аңлатканчы тизрәк аңлатырмын. Аңа хәзер менә монда бирелде ике төрле ризык пешерер өчен продуктлар, ягъни итләр, каядыр яшелчәләр, каядыр ипи, чикләвек дигәндәй. Хәзер мин сезгә аңлатам, ул сайларга булды берсен, сул яктагысын җайлырак. Әйе, мин Питрәчтән булгач, мин ди тавык сайлыйм диде. Тавыкның түшкәсе бар, инде теге түше дип әйтәбез, ак ите име? Грудинка, бер йомырка, панировочный э, нәрсә инде ул, белмим, онмы, сухаримы, панировка өчен әйбер, аңладыгыз? Һәм э, яшел үлән, бу бизәр өчен микән, лимоны да бар. Менә ничек эшләп була панировканы эшләгән очракта да? Яисә нинди рецепт бу? Монда инде тиз генә әйтер өчен э, итнең ак итен э, кыздырырга була инде, мариновать итеп. Ну, монда мариновать итәргә сезнең озак вакытыгыз юк инде, лимонный шул лимон белән э, лимонның суын сыгып иткә, тозлап, борычлап, алары бардыр инде. Бар, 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 әйе. Әйе, панировочный. А панировканы ничек эшләргә? Йомырка белән кушыргамы? Йомырка белән кушыргамы? Панировканы. Йомырка белән панировочный сухарины кушасыз да, э, шунда манып, э, манып, манып аласыз инде. Ага, итне. Итне, әйе. Ага, аннары бүләсез. Матур итеп. Өстән лимон, ахырда өстән лимонны сыгабызмы или просто турап кына куй? Юк, маринадлыйбыз ди. Башта, башта, э, тозны, тоз, тоз борыч белән. Мин аңладым, аңладым. Борычлыйсыз итне. Аннан соң гына панировочный сухарига манып алып, кыздырасыз итне. Һәм соңыннан яшел тәмләткечләр белән матур итеп бизисез. Ага, булды бик зур рәхмәт, Ләйлә апа. Яхшы, пока, рәхмәт. Сау булыгыз. Ярый, сау булыгыз. Аһа, исән сау булыгыз. Аһа, исән сау булыгыз. И шундый әйбәт әни. Яратасыңмы? Яратам. Ай, Ләйлә апа, сезгә сәлам. Так, Аңлашылды. Димәк, без моны сайлыйбыз. Әниең кушканча эшлибез. Әйе, әйе. Минем миңа калса Игорь, менә бу нәрсә бу. Ә, мин моны икегә бүленгән. Ә, чиабатта дигән бит бу. Чиабатта. Чиабатта да, бу бүленгән, менә анда бүлеп. Монда зур бутерброд ясарга була минемчә. Әйдә, әрәм итмәс өчен без моны бәлкем ясарбыз, яме? Ярый. Ага. Монда инде эше юк бугай. Мәсәлән, сыр, чикләвек нигәдер. Нигәдер. Үзем дә белмим нәрсә килеп чыга мөмкин монда. Моны да эшләп карыйбыз, яме? Ярый. Десертка да охшаган ниндидер. Яхшы, булды, без эшлибез, ә сез карыйсыз, дуслар. Я, Игорь, без инде уйладык, сөйләштек, киңәшләштек, моны сайлыйбыз, әйе. Э, димәк, син хәзер нәрсәдер эшли башлыйсың. Монсыннан да нәрсәдер әзерләргә булдык, нәрсә икәнен белмибез. Зачетка барачак монсы гына, яме? Сөйләштекме? Ярый, все, киттек. Син монда э, ике вариант. Син я наггетс ясый аласың, теге наггетс дигән сүз беләбез инде. Вак кисәкләргә кисеп. Татарча. Яисә моны икегә бүлеп, әйе, эре кисәкләр белән түгел. Чын ирләр. Әйе, безнеңчә. Ашый торган безнеңчә. Татарча. Яме татарча, менә. Татарча диде, күрдегезме? Э, Игорь, син ул эшне эшли башла, миннән берәр сорау кирәкме, юкмы? Юк, юк. Әйе, син э, йомырка кыздыра беләм дидең, вата беләсеңдер, әйе, берәр нәрсә маташтыр инде шунда, әйеме? Ага, карап торыйм әле бераз. Ә безнең тапшыруыбызның генераль партнеры Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара сәүдә маркасы белүегезчә ул инде вакыт белән сыналган савыт-саба. Бик күп хуҗабикәләрнең Татарстанда, Рәсәйдә һәм дә э, чит илләрдә дип әйтик, иң яраткан табалары. Безнең хуҗабикәләр, әниләр, әбиләрнең, апаларның Э, яраткан табалары э, үзебездә Рәсәйдә Кукмарада җитештерелә. Әлеге заманча шәп савыт-сабаны сез беренчедән инде интернет кибет аша алырга мөмкинсез. Нишлисең син? Ага. Э, интернет кибет аша алырга мөмкинсез. Шулай ук Игорь алырга мөмкин менә бу табаларны үзләренең фирменный кибетләренә барып. Кукмарада бар фирменный кибетләре. Син авиатөзелеш районында яшисеңме? Шул тирәдә? Әйе. Менә тыңла хәзер. Дүртенче адрес синеке булачак, яме? Павлюхин урамы 114. Синең общагың шунда, Әйе. Э, беренче кибетләре шунда. Рихард Зорга 11Б, Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Э, Мусин урамы 23Б. Син менә моннан хәзер кайтышлый кереп чыга аласың аңа беренчедән. Яисә инде авиатөзелеш районында Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан Бәхетле кибетенең беренче катында. Яисә кабатлап әйтәм, аларның бар инде э, онлайн Интернет кибетләре һәм алар социаль челтәрләрдә дә бар. Анда һәрвадаим акцияләр, э, төрле рецептлар урнаштырып торалар. Менә төрле диаметрдагы төрле табалар, казаннар, чуен һәм башкасы, һәм башка э, нержавейка, э, газ плитәсе өчен, электр плитәсе өчен һәм дә индукцион плитәләр өчен дә савыт-сабалар анда бар. Игорь буламы? Була. Так. Моның өстенә панировка салабыз. Әйе, Аннары әз генә, әйдә. итне турыйбыз. Әйе, әйе. Ничек сиңа булышым? Син болгата тор, әйдә, болгата тор. Әйе. Э, беләсезме, Игорь ул миңа э, энем кебек инде ул. Әйе. Минем үземнең бер туган энем юк. Шуңа күрә мин аны инде бик күптәннән белгәнгә күрә булышасым килә, ачуланмагыз. Әйдә әле. Зато ике абыем Ничә ел бар. узган, әйме? Зато ике абыем бар. Әйе. Так, икенчесе кем? Так. Ой. Берсе мин, икенчесе кем? Икенчесе Бәйрамов түгел инде. Исемнәрен хәтерләмим. Так. Булдымы бу? Мин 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 үзем шулай дип уйлаган идем аны шулайрак булырга тиеш. Булды бугай инде. Ә гомумән аңа кирәк булды микән шулай итәргә? Ярар, болгатырбыз. Әле булмаса болай гына эченә сибәрбез. Әйдә. И так сойдет дип. Как Тәмле булачак ул. Син ничек кисмәкче буласың? Син үзең яраткан ризыгың нинди менә? Син үзең яратып ашый торган ризыгың нәрсә? Авылга кайтып кайткач, әнидән мантый сорыйм. Мантый яратасың. Әниемнең мантыйлары иң шәп. Кара, бөтен кеше шулай мантый ди. Мин мин мәсәлән, хатын мантыйлары дип әйтәм һәрвакыт. Әни пешергән шәңгә булса, хатын пешергән мантый. Син шәңгә ашаганың бармы? Нәрсәсе ул? Шәңгәнең нәрсә икәнен белмим. Ах, Игорь. Ярар, бер сөйлесе булыр әле сине. Шәңгә белән. Так, әйбәт, әйбәт. Булды бу. Безгә әле бер кунак килгән бит, не тавык кисә белми торган. Кем ул? Әйтмибез, ярамый. Конфиденциально. Кем Там икән? кара. Сөяк калын сөякләрен алырга тырышам андый вакытта карыйсың. Игътибарлы бул менә. Монда сөяк тә Минем бар күз микән? шулай күрә инде ул. Ага. Кирәкмәгән нәрсәне дә күрәбез. Чөнки нәрсә диләр, өйләнгәч хатынның теле ачыла, ирнең күзе ачыла ди. Әйе. Хатын иренә гел сөйли башлый, аннан соң шулай, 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 шулай эшләргә кирәк. Ә хат, ир бөтен нәрсәне күрә башлый. Монысы нигә болай, монысы нигә болай дип. Так, Игорь, үзең яратып пешерә торган ризык нәрсә? Әйдә болай эшлибез хәзер. Куйдыңмы? Макарон по-флотски. Син аны фарш белән пешерәсеңме инде шул? Без Фарш белән, консерва беләнме? Тиз пешерелә. Фарш белән, фарш белән һәм ниләр Тоз белән? борычы, да, ул? Овощи, овощи. Кукуруза, Яшелчәләр, ага. Кукуруза, зеленый горошеклар. Шунда Бар. саласың. Готовыйлар бар бит инде аны. Йо бар, сен макаронга саласың? Аерым кыздырып саласыңмы? Мин аны э, кыздырам ни белән? Фарш белән. А, фарш белән. Ә аннары өстенә макарон салам инде пешкән. Алай икән. Әле соевый соуслар салып. Ой, ой, Настроениелар булса. Ә син гурман икән бит әле. Әйе. Ага, так, бу тоз. Менә шулай. Күпме? Ике яктан да тозлы инде. Тозлыкмы? Әйдә, тәмле булса. Әйдә әле. Әйдә борычлыйбыз алайса, ике яктан да. Ага. Ярыймы соң? Ярый, ярый. Юк, мин синнән рөхсәт сорыйм инде моны. Шулай эшләр аны, кәш дип. Өйрәтим әле. Бераз гына. Ага. Менә шул өйләнү дигәннән мин сөйли башлыйм. Өйләнмәгән әле син. Юк. Фатирың бар. Фатирым бар. Машинаң бар. Эшең бар. Яраткан эшең. Тоз. Булсын бу яктан. Үзеңне үзең туендырасың. Әйе. Шулай бит. Туендырырлык кына акча эшлим ди. Ипотекасы ябылган җәмәгать. Менә реклама ясыйм инде. Ни өчен реклама? Чөнки туенда алып баручы Булат абый син булачаксың инде. Юк, сине кунак булып чакырам. Алай булса тагы да яхшы. Әйе. Аса гел эшләргә чакыралар. Конечно. Бер дә бәйрәмгә чакырмыйлар. Так. Так. Ит готовый безнең. Ит Бу әзер. Бу әзер. Тута, ә син бит лимон салам дигән, син бит гурман, син бит гурман. Точно. Тута, мин инде табаны кыздыра куйым. Без эштә бетте инде монда. Бусын да пешерәбез. Әйе, бусын да беренче әзерләрбез. Юк, ә синең э, ярар, кызларга әйдә сине өйлән. Бүген ни тапшыру була әле? Илә. Любовь с первого взгляда. Йо, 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 дигән. Кем әле буйдакны ничек диләр әле? Буйдак. Буйдак русча ничек була? Холостяк менә. А. Нигә русча белә? Буйдак тапшыру, тәмле көрәш тапшыру кысаларында бүген буйдак тапшыру. Ты примешь это блюдо дип. Әйе, әйе. Карагыз, кызлар, менә хәзер сезгә потенциальный кияү. Кара әле, кызлар, статистика буенча кызлар күбрәк ди. Ага, ага. Кияүгә чыкмаганнар әйтәм инде, шулай бит? Белмим, Әйе. санаган юк. Җегетләр азрак. Нишләп син һаман өйләнмәгән? Сәбәбе нәрсәдә? Син бик таләпчән мәллә? А? Син көйсез кияү мәллә? А? Юк, мин минем серьезно. Болай яхшы кеше бит син, әниең дә яхшы, үзең дә нормальный җегет. Әйе, инде, әйе. Барысы да бар, Аллага шөкер. Яшең дә бара бит инде, Игорь. Юк, минем серьезное отношение бар, я. Булдым мин серьезное отношение. Так, әйе. Аннары нәрсәдер килеп чыкмады. Ә хәзерге вакытта мин э, творчествога полностью үземне бирәм. Иҗатка. Иҗатка полностью бирелдем. Ну, тукта, әле бит әле иҗатка бирелеп тә кемдер әнә өч бала алып кайта, кемдер дүрт бала алып кайта, иҗаттан китми бер дә. Юк, аларның, наверное, икенче ниләре юктыр. Башка чаралары юк Башка, әйе. Ә синең бармы? Минем бар. Мин алыйм әле. Әле. Юк, ничек дип уйлыйм инде мин. Ходай бирсә, җаныма килә торган кешене. Уйланып тормыйм, өйләнәм. Өйләнәсе дә килә бит инде. Үземә дә 33 яшь. Субханалла, маша, сиңа да 33 тулдымы инде? Әйе. Әле хәтерлим, сиңа 30 тулганы, мин сине беләем ул вакытта. Әйе, әйе, менә, менә, бар әйтәм бит яшь чаклар дип. Игорь, нәрсәдер бу миңа бу йомырка әллә нәрсә булмады әле, бу беләсең, бу панировкасы, панировка булмады. Җитми, по-моему, монда. Юк, без дөрес эшләмәдек бугай, әйдә болай итәбез. Курыкма. Курыкма син. Берәр нәрсә эшли башлаганда әйме кухняда һәрвакыт теге белгән кыяфәт чыгарып, курыкмыйча эшләргә Юк, кирәк. моннан берәр нәрсә Безгә- точно чыга. Юк, ай, безгә без дөрес эшләмәдек, мин хәзер искә төште. Йомырканы аерым кирәк иде. Ага, Панировкасын аерым. Панировкасын аерым. Аңладың, менә Әйе. хәзер менә алай дөресрәк буладыр. Сез нәрсә дип әйтәсез? А? Безме? Аллага тапшырдык. Аллага тапшырдык. Бог с нами дисезме сез нәрсә? Юк, кемнәр белмим, инде әйтим җәмәгать, менә теге шаярып шаярып килеп утырабыз. Ул безнең керәшен җегете, ни өчен Игорь, ни өчен Дмитриев? Әйе, керәшен җегете. Әле укыганда хәтерлим, син фольклорный факультетта укыган идең әле? Этнокультурный центр, руководитель этнокультурного центра. Аннан соң бит инде син Питрәчкә дә кайтып эшләдең, әйме? Гомумән, иҗат юлың синең башланды инде ул Созвездие йолдызлыклардан. Сандугач, Сандугач керде күңелгә дигән конкурсы. Салават абый. Әйе. Конкурсыннан башланды. Анда кая хәтле барып җиттең? Анда гала-концертка хәтле барып җиттем. Беренче елны дипломант идем. ДК Химиковта чыгыш ясадым. Так. Беренче елны ук. Әле белми идем үземне җырлый беләм дип. Барып бардым. Бардың, кердең. Бардым, үттем. Мин әйтәм, ничего себе, җырлый беләм икән. Аннары икенче елга әзерләндем тагын и лауреат булдым. Өченче урын алдым. Лауреат булдың. Аннан соң синең Созвездие, Йолдызлык. Йолдыз. Анда син ел саен катнаштың бугай инде. Әйе инде, ул безнең өчен ни школа кебек булды инде. Сезне анда Питрәч районыннан экзамен шикелле инде. Имтихан. Имтихан, әйе, Созвездие Йолдызлык. Анда син хәтта беренче урын гран-при алдың түгелме соң? Беренче урын булды. Беренче урын булды. Әйе, әйе. Беренче бу ничәнче ел? Бу 2012 11 еллар или 10 машында. 2010. 2010-да? Әйе. Аннан соң инде дә сөйләп бетерик. Бу өлешне хәзер әйе, бу Мәскәүгә чакырдылар. Созвездиедан. Так. ГИТИСка. Әти әни әйтте, монда эшең бар, Булат белән эшлисең, акча эшлисең, укыйсың. Мәскәүләргә барып йөрергә. Мәскәүдә Булат юк. Әйе. Монда укып бетер, аннары Мәскәү. Монда укып бетер, аннары Мәскәүгә барырсың дип әйттеләр. Мин беренче ишеттем. Үкенмисеңме соң? Юк, нәрсәгә үкенергә? Юк. Молодец. Үткәнгә үкенергә ярамый ди. Ярамый. Димәк, шулай насыйп булган. Шуннан соң әле син Татар моңы фестивалендә дә лауреат булдың, шулай бит? Әйе. Әле аннары Казахстанда гран-при алдым. Йөреп тә карагансың икән. Семей шәһәрендә. Чувашиядә гран-при алдым. А, гран Урмай моңы. Урмай моңы, әйе. Урмай моңы. Шуңа өйләнергә вакытың булмаган инде синең җегет. Шулай да. Хәзер инде безнең әйе яңа Йолдыз 3 проектында да ул финалист булды. Финалист булды. Ул турыда хәзер бераз гына сөйләшеп алабыз. Так, Игорь, без әлегә монда такталарны алыштырган арада безнең бер ягы килеп тә чыкты кебек, дөресрәге булып чыкты кебек. Матур була бит бу. А? Килеп чыга бугай. Э, чын ирләр ризыгы инде менә. Башка торасы да юк. Яраткан нәрсә инде аңа. Ит булса, ит янына яшелчә. Ипи булса, ага. А, ипи булса дигән идем. Матур булып пешә бит. Матур, матур. Булдырабыз инде үзебез. Золотистый. Әйе, тозларын, борычларын карабыз әле тагын аннан соң. Так. Игорь, эш бетте кебек. Шуңа эшсез тормач, мин кешене беләсеңме, эшсез тотарга яратмыйм. Гел нәрсә эшләтергә кирәк. Ага. Монысы матурлык бизәр өчен. Әйе. Әйдә, менә бу ипине ал әле син. Аш әйдә, хәзер берәр эшлибез. Нәрсә, үзең ничек уйлыйсың, ничек эшләп була? Бу бит инде хәзер не в зачет бит инде. Монысы не в зачет. Монысы ничек пешерсәк тә ярый. Ярый. Әйдә, бутерброд ясыйбыз. Әйдә, болай кисәбез башта. Тукта, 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 тукта. Әйдә. Әгәр дә болай булса, әйме, без икегә бүлсәк, монда сыймый. Урталайга дүрт кисәк була. А, болай һәм болай. Әйе. Шулай дисеңме? 1, 2, 3, 4, әйе. Әйдә, эшләп карабыз. Үзең. Үзең, үзең. Игорь, әйдә, синең иҗатыңда хәзер менә үзеңнең син бит әле студент вакытта җырлый башлаганда Салават абый җырларын, халык җырларын җырладың. Ә үзеңнең генә күпме җырың җыелды синең менә бу дәвердә? Теге Тургайлар җыры кебек. Әйе. Әле эшләнмәгән менә бар, дүрт җыр ята. Үзем эшләнмәгән. Эшләнмәгән әйе менә. Син үзеңә алдың инде кемнәндер? Әйе, сүз юк. Сүз сүзләре Гөлфия Шакирова, Илзирия Вәлиуллина, Анна Попова, шулардан алам сүзләрен. Кейін үзем язам хәзер. Үзең яза башладыңмы? Әйе. Уже бер менә җыр чыкты син генә дигән, аның сүзләрен дә, көен дә үзем яздым. Тукта, җырлап кара әле. Җырлыйсыңмы син менә хәзер менә сходу? Әйе. Яшәүнең мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе, бары тик син генә, син генә. Яшәүнең мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе, бары тик син генә, син генә. Бу кушымтасы. Син генә каядыр син, ә син каядыр җөрисең. Син монда көтә, көтә дип. Ул җырларны мин гитарага язам. Гитараны тотам да язам көйләрен. Сүзләре Ә сүз каян чыга башлады әле ул синнән? Ничек? Белмим, Ничек син татарча сүзләр яза башладың әле, Игорь? Бер, Нәрсә булды сиңа? Беренче, беренче мин күптә, бик күптән яза башламадым көйләрен. Э, ниләргә, композиторларга шалтыратам, алар теге акчасы, акчасын сорыйлар бит әле, вакыт та юк. Мин әйтәм, кая әле үзем язып карыйм әле. Мин сиңа әйтәм, бик күп сорыйлар, Игорь. Әйе, беренче җырны үзем яздым, сүзләрен дә, көен дә, аның ул урысча булды. Полет барлык музыкаль майданнарында бар ул. Тыңлый аласыз. Полет дигән җыр. Әйе, ишкән бар, үзеңнеке менә? Әйе, сүзләре дә, көе дә. Молодец. Кара әле, ә болай ниләр, рус тыңлаучылары ничек бәяләделәр? Тыңлыйлармы? Нинди бәя бирделәр дип әйтикме? Әйбәт, әйбәт бәяләделәр. Әле сорыйлар, нишләп Бастыга күрсәтеп карамыйсың, Глебсларга нишләп җибәрмисең? Ул җырны дип. Әйе. Сатып җибәрер дип. Юк, үзең җырларың шуларда, Мәскәүләрдә. А, әйе, ә син? Ә мин, ә мин белмим, белмим. Пока җибәрәсем. Килми. Җибәрәсем дә килми, белмим дә кая җибәрәсен. Так. Игорь. Кемгә күрсәтәсен? Сыймыймы бу? Әйе, тукта, бәлкем. Берсен каплап эшләрбез. Юк, юк, алай алай булмый, алай булмый. Тукта. Бир әле. Әйдә болай эшлибез. Ә болай сыя. Безнең коллектив зур, монысын болай гына ашарбыз, монысын Монысын без беләсең, тавык белән ашарбыз. Менә бит. Менә нормально. Э, килеп чыкты монда хәзер нәрсәдер. Әле монысы да сыя әле, син торсаң. Ага. Ярар, монысы калсын. Ярар. Э, һәм соңгы җырларыңда көен үзең яза башлаган булып чыга инде. Әйе. Ә теге дүр җыр дидең. Сүзләрен авыррак язарга татарча. Шуңа күрә сүзләрен ала башладым Гөлфия Шакировадан, Илзирә Вәлиуллина белән эшли башладым. Менә Анна Поповадан күптән ала идем сүзләрен. Һәм көен үзем язам гитарага. Шуның белән бергә бер ничә җырың чыкты инде? Искеләре белән Тургайлар, Яратам сине җаным, Язлар, Илнат язып биргән җырлары белән бергә булса, бер бишләп бардыр инде. Син инде альбом чыгара аласың бит инде анака. Концертта куеп була инде. Инде концертта куеп була. Игорь, әйдә. Алла бирсә. Алла бирсә эшләргә кирәк. Килербез, поддержим. Алла бирсә. Махсус кунак чакырасың. Үзем генә килмим, хатын да алып килермен. Ярар, дуслар. Э, болай эшлибез. Хәзер э, без бүленәбез берникадәр рекламага. Ә син хәзер уйлый башла, яме, нәрсәне, нәрсә артыннан нәрсәне сылыйбыз. Без аны инде рекламадан соң кергәч, күрсәтеп, сылап, эшләп, эшен бетереп, озатырбыз духовкага. Дуслар, әйдәгез, реклама карыйк. Дуслар, ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Бездә кунакта бүген җырчы егетебез Яңа йолдыз 3 проекты финалисты Игорь Дмитриев. Игорь, монда Игорь дип әйтә мин аңа. Миннән башка алай әйтүче кеше юктыр. Игорь дип. Так, Игорь, без инде синең иҗатың белән сөйләштек. 15-кә якын җыр дидең. Шулай барысын да эшләп бетерергә язсын. Концертларны куерга язсын. Тәвәккәлләргә кирәк. Башта кечерәк берәр зал алып кара, эшләп кара, команда туплап кара. Яме. Аннан соң инде башлана шулай китә. Тик ятсаң бер нәрсә булмый инде. Шулай син аңлыйсың бит инде. Шулай бит. Так, э, ә син белән тик торсак, бүген сөйләшеп безнең берәрсе дә пешмәс. Өйләнү турында барыбер сөйләшәсе килә минем хәзер синең белән. Син әкрен эшләп кара, без анда сыладык. Ниләрне күрәсеңме? Ипиләрне шулай итеп сыладык. Творожный сыр булды аның нигезендә. Хәзер сырны да салырга кирәк. Хәзер салабыз груша. Грушаларны. Нашла. Грушаларны тезәбез. Әйдә, син миңа сөйлә. Синең хатын буласы кыз дип әйтик. Ул нинди параметрларга туры килергә тиеш? Син кискәлеп тә алсаң, фикереннән чыкмасаң өчен. Хәзер. А? Да, нинди? Ул нинди булырга тиеш? Әйдә башлыйбыз. Нинди булырга тиеш түгел, мәсәлән. Усал, усал, усал булырга тиеш түгел. Ай, Игорь, ну Игорь, каян беләсең син аны усал, усал түгеллеген? Ничек инде каян? Туйга хәтле булган кыз, туйдан соң бөтенләй башка. Ай, шундый русча сүзе бар. Наивный дип. Шуңа күрә башта йөреп карыйсың, карыйсың инде. Тукта, тукта, йөреп кара, ничек йөреп карыйсың? Йөреп караганда да барыбер беленми, юк. Усаллар белән усаллар язмагыз. Игорьга, әйе. Так, усал булмасын дидең инде. Ашарга пешерергә белергә тиеш. Ашарга пешерергә белергә тиеш. Күпме пешерә ала инде ул макароны по-флотски? Туйган инде ул ашап көн саен. Әйе, хозяй, хозяй, хозяйственный булырга тиеш. Ансын каян беләсең хозяйственный юкмы икәнен? Ничек тикшерәсең ансын? Кунакка алып киләсең. Кунакка, авылга кайтасың. Авылга. Синең әниең нәрсәләр асрый? Тавык. Без умарта асрадык, кстати. Әйе. Әти исән булганда әле умарталарыгыз бар иде. Әле әни тотты әле, әти дә үлгәч тотты да әле аны ул аны. Хәзер юк. Хәзер юк инде. Бозау, бозаулар бар иде. Юк, син миңа әйт, менә аны кызны тикшереп карап була, беләсеңме ничек? Ага. Ничә сутый бакчагыз бар? Украинда бар инде бер. Бәрәңге утыртасызмы? Бәрәңге утыртырга бакча бар. Менә, менә. Бәрәңге. Бәрәңге бераз гына чыга. Утаган вакытта алып кайтасың белән ничек утавыннан күреп була инде аның. Яисә бәрәңге төбен өйгәндә кәтмән кунап торасың, кәтмән нәрсә икән беләсеңме кәтмән? Матик сездә. Менә шул белән. Эшли так. Юк, карыйсың башта. Бозауларга суап килә әле. Әйе. Карыйсың башта чыгамы ул вообще бакчага? Юкмы? Аның бит өйдә ятучылар телефонда гына бар. Шуннан беләсең инде. Аңладыңмы? Миннән лайфхак. Бик өйләндерәсе килә сине. Әй, тагын нинди булырга тиеш, яра, нинди булырга тиеш? Эшлә, эшлә, Игорь, син. Әйдә, мин ашыйм, син эшлә, яме? Ярар. Тагын нинди булырга тиеш? Спорт яратырга тиеш. Минем белән хоккей карарга йөрергә тиеш. Безнең Игорь хоккеист. Хоккей уйный, нападающий амплуасында. Нинди команда син? Сезнең командагыз бармы? М7. М7 дигән команда. М7 дигән команда бездә, иә, любительский лигада уйныйбыз без. Тренер белән бөтен нәрсә бар инде. Чын чынлап инде. Администраторлар же бар, фотограф бар бездә. Хәтта карап, юкарак кисәме, Игорь, юкарак кис әле, юкарак, чөнки безнең җитмәскә мөмкин. Груша күп, сыр аз. Ярар, юкарак. Ә менә юкарак кисеп карыйк әле, әйе. Менә шулай, менә монысы. Ул матур гына җиби аннары, әйме, духовкада. Әйе, шулай булырга тиеш тә дип уйлыйм инде мин аны. Хоккей яратырга тиеш. Футбол. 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 Ну, тагын нинди булырга тиеш дип инде, дип әйтим. Ну, тагын нинди ниләрең бар синең? Синең нинди шартларың бар булачак хатынга? Минем мине хөрмәт итәргә тиеш, минем Ну, та, ну хөрмәт итәргә тиеш, син хөрмәт иттерсәң, итер. Минем выборларны. Ну да, сине хөрмәт итәргә тиеш. Ә ни өчен сине хөрмәт итәргә тиеш? Әйт әле, нинди син? Алайса, үзеңне сөйлә. Я син үзеңне дә мактап ал инде. Ой, яратмыйм үземне мактарга. Ну, монда ике Син бит үзең беләсең. Ике көчле нык аргумент бар инде синең. Ипотекасыз фатиры бар. Кредитсыз машинасы бар. Мисал бу иң көчле ике аргумент. Һәм үзе яхшы. Әйе, рәхмәт әни. Иде, мин хәтерләгәндә, белмим хәзер. Үзгәрде микән, юк микән? Рәхмәт әниемә, рәхмәт әтиемә дип әйтәсе генә калды. Менә шулай, шулай. Әнисен хөрмәт, менә әнисен хөрмәт иткән, яраткан җегеткә бер уйламыйча кияүгә чыгарга була дип саныйм мин. Шулай бит? Шулай. Менә шунда күренеп тора бөтен тәрбиясе дә. Ярар, булды безнең. Эш тәмам диярлек, ләкин нәрсәдә генә эшлисе калды, беләсезме? Әйдә без моңа хәзер бал сылыйбыз әз генә, әйме? Менә болай иттереп кара. Юк, юк, шул бер кашык белән кирәк. Бал сылыйбыз. Аннан соң ваклыйбыз менә бу чикләвекне. Әз генә күп кирәкми, әз генә ваклап. Өстенә сибәбез дә. Озатабыз духовкага. Ага. Бу бу минем фантазия, бәлки не болай эшләргә кирәк түгелдер. Мин нәрсә килеп чыгасын да моны хәтта бик. Аның Яни өстенә сыр өстенә генә. Әйе. Аның дөрес Мин мондый берни эшләгәнем юк, Игорь. Дөрес җавабы бар, бар бит аның. Без беләбез бит аның дөрес җавабы. Бардыр инде дип уйлыйм инде мин. Ахырында. Ахырында бар беләчәкбез, әйе. Игорь, син бу эшләрне эшләгән арада син син умартачы баласы дигәч тә балны чамалап куллан әле, я безгә чәй эчәргә калсын. Ник менә бутерброд белән чәй эчербез. Бал, баллы була. Шаяртам. Игорь, Ая Яңа йолдыз проекты турында. Ул сиңа иҗатыңда кирәк проект булдымы? Менә ни өчен син анда барырга уйладың беренчедән? Синең җилкәң артында дип әйтик, үзеңне сынап карачы, нәрсә өчен бардың син анда? Мин Голосны карадым, анда Александр Панайотовны күрдем дә. Әйе, ул нәрсә диде сиңа? Юк, ул бер нәрсә димәде. Әйтмәде. Күрдем дә, мәйтәм, менә бит Александр Панайотов та мәйтәм катнаша проектларда, хотя инде нинди популярный кеше бит инде. Ә, ул катнашырга килгән. Әйе, катнашты бит Голоста Александр Мин Панайотов. карамадым, карамадым. Ничек инде Александр Панайотовны Голоста күрмәдең, шул Лепсның командасында, Лепс хәзер аны менә күтәрә башлады. Шулай мени? Күренә башлады Александр Панайотов. Так. Шуннан инде Мәйтәм, мәйтәм миңа да күтәрелер өчен мәйтәм берәр проект кирәк инде. Уйладың, әйе. Беренче адымнарны зур сәхнәдә ясар өчен. Дөрес уйлагансың. Менә шул. Әлбәттә, Барс Медиа компаниясе. Әйе, шул Яңа йолдыз турында беләм инде ничә ел. Ике проект инде артта калган, иә? Ике елны күзәтеп бардым, әйе. Менә өченче э, сезонга килергә булдым. Һәм ничек сиңа? Һәм ошады. Мастер-класслар булды. Лина Арифуллинадан менә мастер-класс булды. Әйе, инде без телевизорда гына күргән Лина Арифуллина. Әйе, Фабрика звездны мин карадым. Карый идем кечкенә вакытта. Менә Лина Арифуллина белән таныштык. Таныштыгыз. Әйе. Нинди иң яхшы киңәшем менә сиңа хәзер? Әйтик, иң кыйммәтле, кыйммәтле бит инде. Иң кирәкле киңәше нинди булды менә? Нәрсә дип әйтте ул сиңа? Русча дип әйт, русча дип әйтим. Әйт, әйт. Русча, русча сөйләде безгә. Как свой перебаривать свой страх перед сценой, допустим, на шундый киңәшләр. Использовать его как как какую-то энергию, как толчок, страх свой перед сценой. Әйе. А син шулай эшли алдыңмы соң? Эшли алдым, әйе. Менә мин элек тә шулай эшли идем. Элек тә шулай эшли идем. Үзем дә белгән идем. Һәм менә яңа э, Йолдыз проектына килергә теләүчеләр өчен киңәшләреңне әйт. Менә хәзер сине карап утыручылар бардыр монда. Кыймыйча теге куркып килергә микән монда, юк микән дип. Ничек ни киңәш бирер идең аларга? Син киңәшеңне сөйләп тор, әйдә. Сөйлә. Өйдә ятып тормагыз. Килегез Яңа йолдыз проектына, катнашыгыз, җиңегез һәм тәмле көрәшкә килегез. Юк, монысы мин әйтмәгән идем аны. Игорь, шулай әйтерсең дип, әйме? Ну, молодец. Монысы өчен миннән бер 5 балл бирәм. 5 балл өстим. Теге җиңүчене бүген билгеләгәндә, җиңүчеме син юкмы дип. Күз йомачакмын нәрсәгәдер. Так, Игорь, булды бу. Әйдә, әз генә сибәбез шулай, яме? Ә, әз генә, әз генә кирәк. Артык булмасын. Чикләвек менә шул. О, о, исе дә тәмле булачак әле. Ой. Җәмәгать искиткеч булачак бит бу менә бу. Мә. Кирәк түгелме тагын? Әйдә, сал инде бераз. Менә монда, менә монда, менә бу карыйм. Тәмлерәк була бит ул. Әйдә. Мин дә чикләвек яратам. Әчтерханнан кайткан бит ул, Әчтерхан чикләвеге. Әчтерхан чикләвеге. Булды. Бисмилла әйтәбез дә озатабыз духовкага. Ә сез, дуслар, бергәләшеп, әйдәгез әле Җиләк Кычытканованың киңәшләрен күзәтегез. Халыкара хатын-кызлар атнасында кайнар сәламлим сезне җанкисәккәйләрем! Эй, аптырамагыз, ул бәйрәм бит атна буена сузыла! Гөлкәйләрем, гел менә шулай балкып, тирә-якны үзебезнең күңел җылыбыз, якты елмаюыбыз белән ямьләндереп яшик, яме? Җиләк апагыз Кычытканова һәрвакыт сезгә көндәлек тормышыгызны җиңеләйтерлек лайфхаклар әзерләп тора. Бүләгем шул булыр! Бәйрәм көннәрендә ләлә чәчәкләре биреп сөендергәннәрдер үзегезне. Бүген әлеге иркә чәчәкләрне саклау срогын озайту турында сөйләшербез. Ләләләр артык җылы яратмый, аларны салкынча урында саклау кирәк. Иң башта аларны бизәкле каптан чыгарыгыз, Юкса тиз арада хәлсезләнәчәкләр. Ләләләрне шикәр белән тукландырырга мөмкин. Бер литрга 15 грамм исәбеннән шикәр комы салсагыз, сезгә рәхмәт кенә әйтәчәкләр. Суларын һәр көнне алыштырырга туры киләчәк. Шунсы да бар, бу чәчәкләр бер вазада башка чәчәкләр белән торырга яратмыйлар. Киңәшләремне истә тотсагыз, якын кешеләрегез биргән яз чәчкәләре сезне кимендә ике атна буена сөендереп торачак. Әлегә шулар, Җиләк апагыз Кычытканова сезнең белән саубуллаша, бәхетле булыгыз, бәгырькәйләрем! Җиләк апага бик зур рәхмәт киңәшләре өчен. Э, без Игорь синең белән уенга күчәбез. Безнең шундый уеныбыз бар. Без аны еш кына уйнатабыз. Мин сиңа төрле илләрнең ризык исемен әйтәм. Ә син кайсы илнеке бу һәм аның составында нәрсәләр булырга мөмкин дип фаразлап карыйсың. Шундый э, прогноз бирәсең. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Мәсәлән, мәсәлән, шәңгә. Нәрсә? Нәрсә миннән шәңгә? Син аңламыйсың шәңгә, белмисең нәрсә? Шәңгә юк. А? Юк. Сездә юк? Менә ашагыз юк. Э, бу безнеке, Рәсәйнеке шәңгәйме? Шанги диләр русчасы. Ишеткән юк моны? Юк, шанги. Ватрушка ашаганың бармы? Бар. Анда нәрсә камыр, өстендә эремчек, әйме? Да. Менә әгәр дә шул камырны калдырсаң, эремчеген алып аның урынына бәрәңге боламыгы, пюре җәясең дә күп итеп, аны уртасында гына түгел. Э, аннан соң бәрәңге боламыгына йомырканы э, сытып, өстенә сылыйсың да, пештә пешерәсең. Шаньга була, да? Әйе, шаньга була. Ну, каядыр ул дурчмак дип атала бугай. Сез анда юкмы? Кайда бәрәңге пирожки Юк, мин ашаган, ашаган бар минем андыйны. Э, ашаганы бар, син аны шәңгә икән белмәгәнсең. Да, да, да. Э, ул беләсеңме кайсы якларда? Пермь якларында дип әйтик инде. Теге менә шул якка. Бездә Әгерҗедә бар инде ул менә. Безгә кунакка килсәң, сыйларбыз. Давай, э, туда подойди. Яр башладык. Ватерзой. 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 Waterзой. Water нәрсә дигәне? Water. Water. Water вода, су. Әйе, әйе. Так. Зой. Waterзой. Дөрес, дөрес. Әйе. Мин хәер әйтергә тиеш Э, нинди Аш илдән. икән, әйе, белдең син аны нинди илгә ашаганы? Ватерзой. Нәрсәләр һәм нәрсәдән булырга мөмкин бу? Беләсең, ул безнең м, безнең безнең ашларга охшаш бу. Америкада. Юк. Бу монда. Көнбатыш. Көнбатыш, запад. Так. Әйе. Ну, әйтеп кара. Беренче тапкыр ишетәм. Б хәрефенә башлана бу ил. Икенчесе Е. Б. Бел. Нечкәлек Бельг. Бельгия. Ой, молодец! Бельгияне белдең син. Белмәдем. Бельгия. Син әйткәч. Аш. Нәрсәдән дип уйлыйсың? Нинди аш? Нәрсә ашы? Э, э, Бельгиялеләр нинди аш яраталар икән? Тавык аш. Молодец, чынлап та, әйе, тавык ашы бу. Менә, кара. Тавык. Лаврушка, тимьян дигән, э, сливочный май, Репчатый суган. Менә безнең кеше инде. Куриный Теге, әйе, э, water булгач инде зой, аларда бәлкем зой ул тавык тору. Теге сулы тавык дип. Ага. М, Аш икән аңладык. Э, Тавык Тавык ашы. шулпасы, әйе, тавык ашы. Сельдерейлар, бәрәңге дә салганнар монда. Сливки дә бар монда, йомырка. У! Миңа калса бу беләсеңме, бу ватерзой түгел. Бу минем яраткан ризык теге, сыраматык. Шаганы бармы? А? Сыраматык? Ну, син өйләнмәгән бит әле. Хатын, бу нинди ризык? Сыраматык нәрсә? Сыраматык. Чуррос. Чуррос. Чуррос, тродос, тродос, тас, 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 тродос, тас, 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 тас. Ну, не бит инде бу теге. Ну, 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 дөрес, ну, шулай итеп. Тан дан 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 чуррос, дан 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 дан. Не дейсің әлі бу? Та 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 та. М? Э, Харламов, Харламов киноны, киносыннан бит әле. Юк. Әйе, әйе, Валерий Харламов. А. Ул анда торды кечкенә вакытта. Шулаймы? Әйе, әнисе, әнисе ул Ну, ул инде илдән аны. футболистлар инде уйныйлар инде шул илдә инде иң яхшы футболистлар инде ничек инде син белмисең. Ну, Испания. Әйе, молодец. Менә Чуррос Испания нәрсә дип уйлыйсың? Чуррос Урыс бу- түгел, Чуррос. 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 Бу шаурмага ошаган нәрсә. Шаган бераз гына, әйе. Шаганмы? Ничего себе. Нәрсәсе белән ашаган? Камыр бар. Камыры бар да. Чуррос. Бер уйлап карасаң, шул камыр гына инде башыңны катырма. Камырдан әзерләнгән ниндидер э, нәрсә бу безнең? Пирожный мы ул нәрсә? Пирожный кебек, ләкин анда он, май, су барысын болгатканнар, оливковый май, э, писүк, шикәр истәгәннәр дә. Бу нәрсә Һәм менә соң шундый, ул? менә менә мондый, менә мондый, менә мондый, менә мондый, менә мондый тип нәрсәләр. А. Пирожный кебек, ләкин үзе пирожный түгел инде. Бу хворост, что ли? Хворостка ошаган. Шуңа да ашаган, бу чәкчәккә дә ашаган теге бавырсакларга. Менә шундый ризык. Ай-яй. Чуррос дип атала. Киттек. Ал, а, монысы да булган иде безнең, монысы да монысы да сүндерергә кирәк. Безнең бөтен нәрсә пешеп чыкты, җәмәгать. Ой. Винартерта дигән ризык. Винартерта. Винар. Терта дигән сүз сиңа ярдәмгә килсен. Винартерта. Терта дигән сүз нинди сүзгә охшаган кулинариядә? Нәрсә икән бу? Терт. Терция. Терт, йо, йо, йо. Терцияне белә. Терт, терт, терт. Ну инде бөтен туйның ахырында чыгалар инде бөтен бәйрәмнең. Мм, торт. Ну, Вино белән. тукта, карыйм әле. Вина. Вина терция. Винасы юк. Вина терт дидеңме син? Вина терт, әйе. Вина Винар терт. Нәрсәдән торт дип уйлыйсың? Әйдә әйтеп кара. Берәр э, ризыгын. Берәр ингредиент. Әйдә, менә шул бардыр инде. Торт булгач нәрсә була инде? Әйдә, Игорь, Игорь, Игорь. Безе. А? Безе юкмы? Юк, торт булгач нәрсәсе була димәк? Шикәре. Шикәре, әйе. Камыры, Белдек. камыры. Камыры, камыр өчен димәк нәрсә кирәк? Он. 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 Күкәй. Ну, әлбәттә, менә бит инде. Тоз, шикәр. Туктат. Туктат, тозы гына юк. Су бар. Бар монда тагын май, йомырка, Ага. разрыхлитель, кардамон салганнар әле. Су 500 миллилитр. Һәм, һәм иң мөһиме, Күкәй. Әйе, күкәйсез тормыш юк. Кара җимеш. Чернослив дибез без. Ага. Һәм менә шундый катлы-катлы. Каян белим инде мин боларны? Винартерта. Беренче тапкыр ишеткән сүзләр. Син. Ярар. Мин дә беренче тапкыр ишетәм аны. Мин уйласам, э, мин уйлап чыгардым әллә бу берен дип. О, миллион беф. Миллион беф. Менә монда логика белән барып җитәргә була. Ну, әйдә, нинди илнеке? Шулай ук Европа инде бу. Ауропа. Миллион беф. Да. Ния. Да. Дания, әйе, Дания. татар исеме бар шундый. Дания. Миллион. Дания. Миллион беф. Беф, беф, беф. Нәрсә? Ну, син яратасың, беф. Биф. Бифаль рус. Биф булгач нәрсә инде ул биф? Биштекс. Димәк, Ит. Ит, әйе, бик күп ит. Ә, ит кайчан миллион була ала? Кайсы очракта менә миллион монда? Шулай тыела инде миллион булып. Кайчан тыела? Әгәр дә ул итне Фарш, фарш. Молодец. Әлбәттә, миллион биф ул фарш. Менә. Син белдең инде монда. Фарш, суган. Менә нәрсә килеп чыккандыр инде ул. Монда әле хәтта үзенчә нәрсәсе дә бар. Кыяр. Ну, кыяр салганнар инде кырыйна. Пюре. Пюре ансы миңа калса гарнир. Теге макароны по-флотски инде синең чәйме? Ләкин э, макарон урынына бәрәңге боламагы монда. Менә шундый нәрсә килеп чыга. Миллион беф. Әле тагын калган мәллә? Тагын берәү бар икән бит. Ой-ой, good spot. Булат монда бардыр суган. Бар. Э, Кәбестә. Э, кәбестәсе юк, ләкин әйдә. Помидоры бар. Помидоры да юк, менә. Кишере. Кишере бар, молодец. Кишер булгач нәрсәсе дә бар инде? Уксус. Юк, юк, кишер булгач тагын менә. Кишер янында үсә. Теге булачак киленнәрне эшләтәбез. Кайда дидек? Чөгендер. Юк, чөгендер. Бәрәңге. Бәрәңге, бәрәңге бар. Бәрәңге. Угу. Һәм, һәм беләсезме, һәм э, беләсезме нәрсә менә эшләгәннәр? Э, булачак хатын киленнәрне эшләтеп караганнар. Эшләтеп кенә түгел әле. Аны эшләтеп караганнар? Элек ашатып караганнар. Аппетиты яхшы булса, ат, ат, нормальный хатын була бу дигәннәр. Ә әгәр дә аппетитсыз гына теге чемченеп утырса, чат-та бу не вариант. Ит булган анда, ит. Менә кара, ит һәм син әйткән бөтен нәрсәләр шул яшелчәләр. Ага. Яшелчәләрне бөтенесен бутап пешергәннәр дә, Гудспот Голландиядә шундый ризык килеп чыккан. Булды. Игорь. Бер нәрсә дә белмисең, мин дә белмим. Хәтфәгә төренде киң иген кырлары, иркәли күңелне тургайлар җырлары. Яшидер ул кырлар, гел сезне сагынып, көтәдер яз саен яшел шәл ябынып. Тургайлар, тургайлар, сез ялгыш итмәгез. Туган як кырларын калдырып китмәгез. Тургайлар, тургайлар, сез ялгыш итмәгез. Туган як кырларын калдырып китмәгез. О, молодец! Рәхмәт. Молодец. Игорь Дмитриев. Так, Игорь булды. Дегустация. Һәм күрсәтәм, э, фотоларын дөрес булдымы син пешергән ризыгың, дөрес түгелме дип, яме? Ая. Киттек. Шулай иттереп, Игорь, тикшерергә кирәк. Дөресрәге хәзер белергә кирәк. Дөрес ризык пешердең микән син, юк микән син, карыйбыз, яме? Э, беренчесе. Тадам! Нәрсә бу? Ага. Наггетс. Наггетс. Ну, мин әйткән наггетслар инде. Әйе. Принцибы шул ук бит инде. Шул. Шул. Шул, ну, бераз гына ашап җитмәгән, чөнки без аны каты күп майда пешерергә кирәк. Ә без алай каты майда ашарга яратмыйбыз. Күреп торасыз безнең фигуралар. Фритюрница кирәк аның өчен. Фритюрница кирәк аның өчен, әйе. Фритюрница. Фритюрница кирәк. Болай калса, минемчә, чып-чын наггетс килеп чыкты. Син молодец! Җиңүче дисәк тә була. Так. Менә бит әле, кара әле. Стопроцентный Икенчесе дә монда 100% эләккән синең. Монысы зачетка түгел я аның. Но минем уйлавымча, без дә шул эшләдек бит инде бездә. Әйе. Бездә принцип почти шундый бит инде. Бөтен нәрсәне өстенә тездек. Монда болар вак-вак кына тураганнар инде моны. Вак-вак кисәкләр белән, ә безнеке эре ират иратларча. Өстән зелень бар монда. Әйе, әйе, бар. Мята. Нәрсәдер, нәрсәдер бар инде куйганда. Ну, минем уйлавымча, Игорь, мин кажа ризык кабып карыйм, башлап миңа пычак бирсәң. Эх, тегендә ипи дә бар, яның әнә теге икмәге дә бар. Игорь алып бир әле. Без запас калдырдык. Так, болай эшлибез хәзер, яме? Лимон сипсәм буламы өстенә берәрсенә? Әйе, Менә шуның өчен бит инде. Бер кырыен гына алам, яме? Ай-яй-яй. Үзем дә гурман инде шундый. Бисмилла әйтеп, Тәмлегә ашаган алып бу. карыйк әле без. Ничегрәк? Ярыймы? Ашап буламы? Теге тозы бар, да бар. Тәмле булган бу. Молодец, Игорь, молодец. Все, өйләндерергә була сине. Инде дегустация ясагач, чын-чынлап инандым. Син бүгенге тапшыруның җиңүчесе, Игорь. Һәм безнең тапшыруыбызның генераль партнеры булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге Кукмара табасын син әниең, әниең Ләләгә алып кайтып биреп тапшырырсың дип ышанабыз, яме? Алла бирсә. Әйе. Ләлә апа, сезнеке булыр дип ышанам. Игорьны сыйларсыз тәмле беленнәр, коймаклар пешереп, бу табадан сыйлап кайтып бирсә. Тапшырыбызның генераль партнеры Кукмара металл савыт-саба заводы. Үзебездә Рәсәйдә Кукмарада җитештерә әлеге табаларны. Боларны гына түгел, анда күп төрле табалар. Карагыз әле, менә шундый новинка бар. Әле күрсәтергә онытканмын. Күрсәтим әле. Күрсәтим әле шундый новинканы. Менә бу лавашница дип атала. Күрәсезме? 350 миллиметрда. Ага. Менә монда да зур беленнәр ясап була. Барысын да алырга мөмкин интернет кибет аша. Шулай ук үзләренең фирменный кибетләре бар. Бар ул кибетләр Кукмарада, Казанда 4 адресы буенча Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга урамы 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, шулай ук Мусин урамы 23Б бу кварталда һәм дә инде авиатөзелеш районы Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан Бәхетле кибетенең беренче катында. Менә табалар, кәстрүлләр, казаннар, бакчада пешерәсеме нәрсәдер анда, шашлык, машлык, пылау, малау, бөтен нәрсә эчендә табалары бар. Бәлеш, мәлеш. Игорь, котлыйм, яме? Рәхмәт. Котлыйм. Бая беренче тапкыр тапшыруга килдең, тапшыруда ук оттың. Ну, рецепты да җайлы эләкте инде сиңа. Ну, бәхет эше, берничә әйтә алмыйм. Уңышлар теләп калам мин сиңа. Берничә сүзеңне әйтә аласың тамашачыларга, TMTV телеканалына. Әнигә сәлам монда, тагын кемнәргә? Бик зур рәхмәт, Булат, сиңа. Бик зур рәхмәт. Тагын кил. Бик зур рәхмәт TMTV каналына, бик зур рәхмәт тамашачыга, бик зур рәхмәт Барс, Барс медиага. Рәхмәт. Әйе, үзеңә рәхмәт килгән өчен. Тәмле яшик, тәмле ашыйк. Тәмле көрәш тапшыруын һәр атна саен TMTV телеканалында күзәтеп барыйк әзер. Ә без хәзер Игорь алып килгән чәй белән чәй эчәбез. Һәм менә боларын да кабып карыйбыз әле. Сау булыгыз.